Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студиядә Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. Кирәкле даруыңны 1 сәгать эчендә китереп бирергә мөмкинләр. Кешеләргә бик җайлы, өйдән чыкмыйча, интернет аша заказ бирергә. Заманча даруханәдәге мөмкинлекләрне Рәмзилә Гафиятуллина да күреп кайтты. Бу эштә сабырлык кирәк. Тест әзер булырга тиеш 2-3 көн эчендә. Шул моменттан кайчан материал керде лабораториягә. Ковидка бирелгән тестларның нәтиҗәләре ник соңгара? Бу хакта Алия Хәйретдинова. М12 трассын кайчан төзи башлаячаклар? Бүген уже безнең трассировкасы бар. Халык белән үзара аңлашу ничек бара? Бу атнада нәрсәләр эшләнгәне турында Руслан Хусынҗинов. Тиздән әниләр көне. Замана аналары балаларына милли тәрбияне ничек бирә? Альбина Насырова үрнәген Фәйрүзә Мәҗитова күреп кайтты. Россия хөкүмәте рецептлы даруларны онлайн сату буенча яңа проект әзерли. Бу хакта бүген Казанга эш сәфәре вакытында Ольга Голодец хәбәр итте. Ул президент Рөстәм Миңнеханов белән берлектә башкаланың Сәйдгалиев урамында яңа форматтагы дарухана үзәге хаб ачуда катнашты. Бу склад кебек урын, монда 18 мең төрдәге дару бар. Аларны интернет аша китертергә дә үзең барып алсаң да була. Заманча дарухананы Рәмзилә Гафиятуллина күреп кайтты. Доставят все лекарства через час. Жырдагыча килсин, үзең килдиясе дә курьерны гына көтәсе. Бүтән кирәкле даруларны якын тирәдә яшәүчеләргә 1 сәгать эчендә китереп бирә алалар. Моның өчен телефонга махсус кушымта гына урнаштырасы. Заказны күрүгә биредә сезнең өчен кәрҗин тутыра башлыйлар. Эш ничек баруын Рөстәм Миңнеханов белән Ольга Голодецка да күрсәттеләр. Дальше заказы упаковываются и передаются курьерам. Кыш өчен машина, җәй өчен велосипед. Җәяү йөрүчеләре дә бар. Бу эшкә 20 кеше җәлеп ителгән. Алар көн саен 1000-гә якын заказ кабул итәргә әзер. Кешеләргә бик җайлы, өйдән чыкмыйча, интернет аша заказ бирергә. Аннан соң менә Казанда идек инде. 1 сәгать арасында ул даруларны сезгә өйгә китереп куялар. Мондый даруханәләр замана таләбе. Халык берсен-берсе уздырып киштәләрне бушата башлагач, вируска каршы препаратларга кытлык туды. Ихтыяҗны каплар өчен Рөстәм Миңнеханов тиз арада махсус электрон үзәк оештырырга күрсәтмә бирде. Это регион с особым отношением к населению. Беренчедән Татарстанда кешеләрне кайгыртуга зур игътибар бирелә. Икенчедән технологияләр, техник үсеш һәм җиһазландыру буенча сезнең республикага илдә тиңнәр юк. Шуңа бирегә килдек тә. Яңа дарухана Казанның Сәйдгалиев урамы 6-нчы йортта урнашкан. Монда дарулар 18 мең төрдә. Чагыштыру өчен гадәти даруханәләрдә 4-5 тапкыр азрак була. 10 вот таких хабов появятся в ближайшее время в республике. Мы возьмем под контроль, потому что это очень важно сегодня. Не секрет, что есть некие перебои во многих регионах и некоторые номенклатурные позиции у нас тоже появляются проблемы. Но наличие вот такого серьезного игрока это очень позитивно отразится на спросе на лекарства нашего населения. Сәламәтлек саклау тармагына булай да җиңел түгел ди президент. Шуңа аларга ярдәмгә мәгълүмати технологиялар, ясалма интеллект кулланып булу зур әһәмияткә ия. Пандемия шартларында халыкның мөмкин кадәр өйдә калуы хәерле. Әмма рецепт буенча гына бирелә торган даруларны сезгә алайда урынга килеп үзегезгә сатып алырга туры киләчәк. Бу составында спирт булган препаратларга да кагыла. Дөрес якын киләчәктә бу мәсьәләне шишәргә ышандыралар. Это широкая повестка. Хәзер җәмәгатьчелектә фикер алышулар бара. Бу мәсьәлә тиз арада уңай шишелеш табар дип өметләнәбез. Әлеге проект зур эшнең башыгына 2 ел эчендә мондай заманча даруханәләр Ярчаллы, Әлмәт, Түбәнкама, Яшелүзән һәм Бөгелмәдә дә ачылырга тиеш. Ә илдә аларның саны 300-дән артачак. Рәмзилә Гафиятуллина, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Чыгарылыш барышында без медицина темасына әле кабат әйләнеп кайтырбыз. Роботлар һәм яңа IT эшләмәләр табибларга ничек булышуы хакында да сөйләрбез. Бүген республикада коронавирустан тагын 2 үлем очрагы теркәлде. Бу 65 һәм 45 яшьлек ир-атлар, шулай итеп, үлүчеләр саны 134-кә җитте. Соңгы тәүлектә Татарстанда COVID-19 диагнозы 83 кешегә куелган. Бу хакта республика штабы хәбәр итә. Соңгы ярты ел эчендә бу иң зур сан. Барысы да диярлек вирусны авыручылар белән аралашу нәтиҗәсендә йоттырган. Россиядә дә
Авыручылар саны кичәге белән чагыштырганда 2000-гә арткан, 27,000 ярым. Мәскәүдә дә күрсәткечләр югары, авыручылар саны 8000-гә якын. Үсеш Санкт-Петербург белән Түбән Новгородта да күзәтелә. Күрше төбәкләр Ульян белән Самара өлкәләрендә 200-дан артык кеше авырый. Башкортстанда 137 очрак. Хәзер Татарстанда тәүлегенә ковидтан 8000 дана тест ясала. Роспотребнадзор таләбе буенча аның нәтиҗәсе 48 сәгать эчендә билгеле булырга тиеш. Әмма төгәллек кертү кирәк, чөнки 48 сәгать ул анализны лабораториягә китереп җиткергәннән соң гына санала. Бу вакыт хәзер булмаса, кая мөрәҗәгать итәргә? Яңа ел төнендә таңга кадәр эшләргә теләүче рестораннарга рөхсәт биреләр микән соң тулырак? Валия Хәйретдинова. Яңа ел битлекләре. Аларны киеп, шыршы әйләнәсендә йөрүгә нитра. Менә инде Казанның да төп шыршысы яңа елны каршы алырга әзерләнә. Әмма бу ел бу битлекләр читтә калырга тора, чөнки иң мөһиме саклану чаралары. Здесь надо подходить очень взвешенно. Уйлап эш итәргә кирәк. Бу вазгыятьтә корпоративлар уздыру сәламәтлеккә зур зыян китермәсме? Пандемия булса да яңа ел рухы бүгеннән үк сизелә. Урамнарны төрле утлар бизи, шыршыларын да куя башладылар. Менә яңа ел кичәсенә дип рестораннарда урын алып калырга беркем ашыкмый. Аларның төгәл эш режимы әле декабрь уртасында гына билгеле булачак. Әлегә таләпләр шул: банкетка килүчеләр саны 100-дән артмаска тиеш, урыннарның 70%-ын гына тутырырга ярый, эш вакыты төнге 12-гә кадәр. Однозначно, я считаю, на сегодня. Эш урыннарында корпоративларны тыярга кирәк дип саныйм. Бәйрәм уздыру урыны кафе, ресторан икән, монда барлык саклану чаралары да үтәлергә тиеш. Санитар таләпләрне бозалар икән, Роспотребнадзорның кайнар линиясенә хәбәр итәргә мөмкин. Бер атна эчендә аңа нибары 15 мөрәҗәгать булган. Халыкны борчыган төп мәсьәлә ковидка биргән тест нәтиҗәләрен озак көтү. Россиянең баш санитар табибы карары буенча бу вакыт 48 сәгатьтән артмаска тиеш. Тест әзер булырга тиеш 2-3 көн эчендә. Шул моменттан кайчан материал керде лабораториягә. Менә шул моменттан без саныйбыз шул сәгатьләрне. Тиздән тест нәтиҗәләрен тарату системасы үзәкләштереләчәк. Татарстан янә пилот проектында катнаша. Нәтиҗәләр бердәм базага тупланып, халыкка дәүләт хезмәтләре порталы аша җибәреләчәк. Алия Хәйретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус тесты нәтиҗәсе кайчан әзер була? Тестны кайда бирергә мөмкин? Авыру белән аралашканнан соң нишләргә? COVID-19-га кагылышлы бу һәм башка сорауларны хәзер кайнар элемтә телефонының кыска номерына шалтыратып бирергә мөмкин. Номеры 122. Элеккеге номерда үз көчендә. Яңа кайнар элемтә республикада 3нче көн эшли. Татарстан халкыннан көн саен 600-дан артык шалтырату кабул итәләр. Операторлар гадәттә 11 секунд эчендә җавап бирә. Роспотребнадзор Татарстанның югары уку йортларын тикшергән, кайда һәм нәрсәне ошатмаганнар, кагыйда бузучыларга нәрсә яный. Бу хакта Реальное время сайтыннан укыгыз. Татарстанда төзелергә тиешле М12 трассасы проектлары буенча фикер алышу дәвам итә. Бүген Дәүләт Советында эшче төркемнең чираттагы утырышы узды. Әлегә юлның төгәл маршруты юк. Ул мөмкин кадәр уңышлы килеп чыксын өчен министрлар халык һәм тәкъдимне аерым карый. Бүген нинди сораулар күтәрелүен Руслан Хөснетдинов ишетеп кайтты. Очень ответственно подошли к работе. М12 трассын төзү буенча эшче төркемнең бүген 10нчы тапкыр җыелу очрашулар вакытында алынган 51 мөрәҗәгатьнең барысына да җавап бирелгән. До населенных пунктов Державина и Пелево остались, и трасса прошла на достаточно большом расстоянии. Күпме техника килә, нинди техникалар эшләячәк, аннары булар эшләячәкме, көне төнеме төзүчләр аппаратлар халык тынычлап яшәргә тиеш. Шулай килештек. Актер ширкәтендәге бакчачыларга башка җирдән участок бирергә килешәләр, юл маршрутын Тарлаш белән Каип авыллары янында бераз читтән уздыру мөмкинлеге бар. Бүген күбесенчә сорауларга җавап бирделәр. Трасса турына үләт базлары эләкмәсме? Эләксә яшәүчеләр өчен куркыныч түгелме? Произвести исследование, потому что у нас очень много признаков того, что скотомогильник все-таки есть. Безнең тикшерүләр уздырылып, Роспотребнадзор идарәсе аңа үзенең бәяләмәсен бирәчәк. Тагын бер сорау эшче төркем вәкиле үзен икенче кеше алыштыра алу алмау белән кызыксына. Я уйду в декрет, чтобы, например, какой-то... Он не заменит, Карин. Мы не согласны вас заменить. Заменил, или кто-то может заболеть, чтобы такая возможность. Ну давайте проговорим. Бүгенге очрашу сәгать ярым барды. Эшче төркем куйган максатларны үтти ди анда катнашучылар. Процесс подвинулся, и, конечно, со стороны Кабмина
какое здесь отношение. Фарид Мухдарисович, вам спасибо, и Фаниль Анварович, и всем представителям Кабмина. Поставили себе цель выстроить диалог. Безнең төп максат уртак фикергә килү. Подрядчы оешма проектны әзерләүчеләр халыкның борчыган сорауларына җавап бирергә тиеш. Эшче төркем катнашында очрашулар дәвам итәчәк. Киләсе атнада Тарлаш авылына килеп, монда яшәүчеләрнең сорауларына җавап бирәчәкләр. Руслан Сындинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әгәр сезнең безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз, номеры 89874200101. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Цифрлы медицина алымнары нидән гыйбарәт? Сегодняшние технологии в корне меняют систему. Президент катнашындагы җыелышта Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Монда рус балалары да татар телендә сөйләшә. Урманда без и күрдек, таразаны ут күрдек. Әлмәт тәрбиячеләр балаларга Тукай телен ничек итеп музей экспонатлары аша өйрәтә. Филиза Хамидуллина белеп кайтты. Бүген Казанда медицина өлкәсендәге цифрлы технологияләр турында сөйләштеләр. Иннополиста уйлап табылган заманча эшләмәләр коронавирусна башлангыч чорда ук ачыкларга булыша. Дәвалауның сыйфаты һәм методикасы башкалада да, район авыл җирлекләрендә дә бер тигез булырга тиеш ди белгечләр. Цифрлы медицина безне шундый киләчәккә якын айта. Бүгенге катлаулы шартларда табибларга ясалма интеллектның ярдәмен Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Менә бу җиһаз санаулы минут эчендә кан басымы, кислород күләме, авырлыкны һәм буйны күрсәтә. Рөстәм Миннеханов белән Ольга Голодецны цифрлы медицина конференциясендә экспресс-тест белән таныштыралар. Бу җиһаз элеккесенә караганда күпкә кечерәк, эше шул ук. Пандемия цифрлы технологияларны тизрәк һәм файдалырак итәргә этәрде. Сегодняшние технологии в корне меняют систему, позволяют даже лечебные учреждения, которые у нас находятся на периферии, сделать для нашего пациента такую же консультацию, такой же уровень и качество, которое есть в таких центральных лечебных учреждениях. Без уйлап табылган яңа мәгълүмати технологияләр белән таныштык. Алар барысы да беренче чиратта халыкның сәламәтлеген саклауга юнәлтелгән. Монда бүген IT эшләнмәләрне тәкъдим иттеләр. Иннополиста авыруларны ачыклауның яңа усулын уйлап тапканнар. Ул гадәти суга караганда төгәлрәк, хәзер коронавирустан дәвалаганда кулланыла. Монда КТ, ул инде безнең алтын стандарт, компьютерная томография. Бүгенге көндә инде ясалма интеллект сервислары табибларга шул COVID-19 симптомнарын табарга булыша ала. Әлеге күргәзмәдә тәкъдим ителә торган яңалыкларның берсе ул кондиционерга куела торган махсус җайланма. Нәкъ менә шуның ярдәмендә бинадагы һава чистары һәм андагы барлык микроблар юкка чыга. Коронавирус таралу куркынычы булган бүгенге көндә ул бигрәк тә зур игътибар үзәгендә. Махсус җайланма теләсә нинди кондиционерга туры килә. Аны хәзер берничә оешмада һәм банкларда сынап карыйлар. Ул сәгатенә 900 кубометрга кадәр һаваны чистарта. Бу эшләнмәне Рөстәм Миннеханов ташатты. Давайте, если дешево будет, мы тоже будем использовать. Кондиционерга куела махсус насадка һәм ул микробларны үтерә һәм воздухны чистарта. Заманча технологиялар ярдәмендә киләчәктә кешеләр турындагы медицина мәгълүматы цифрлы рәвештә сакланачак. Кәгазьдәге язулар тарихта гына кала дигән сүз. Рөстәм Миннеханов белән Ольга Голодец бүген цифрлаштыру эшенә зур өлеш керткән галим табибларны бүләкләде. Бу тантанадан күренгәнчә технологиялар никадәр алга китсә дә ихлас күңелдән әйтелгән рәхмәтне бер цифрда алыштыра алмый. Успехов, спасибо. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Телемедицина һәм ясалма интеллект мөмкинлекләрен Татарстанның сәламәтлек саклау тармагында ничек куллануларын Ольга Голодецка бүген РКБда күрсәттеләр. Ясалма интеллект үпкә чирләрен шул исәптән ковид белән авыруларны ачыклауда кулланыла. Тиз арада диагноз куюда алыштыргысыз ярдәмче. Телемедицина республиканың теләсә кайсы почмагындагы табибларга киңәшләшү, пациентларны онлайн кабул итү мөмкинлеге дә бирә. Табиб видеоэлемтә аша гына авыруга диагноз куя һәм дәвалау тәртибен билгели. Центральный архив медицинских изображений, и мы видим все изображения по республике, которые сделаны в компьютерных томографах, рентген аппаратах по всей республике. Тему истории архивов — это очень хорошее предложение. Это несложно, я думаю. Да, это другой апгрейд. Соңыннан Ольга Голодец балалар клиник хастаханәсе биләмәләрендә урнашкан Рональд Макдоналд йортында булды. Монда алып барылган эшчәнлек белән танышып, хәйрия фондына ярдәмгә 1 миллион сумлык сертификат тапшырды.
Татарстанда Япония şirketi пробиотиклар җитештерә башларга тели. Бу проектны бүген Татнефтехим Инвест Холдинг директорлар советы утырышында тәкъдим иттеләр. Рөстәм Миннеханов әлеге инвестиция проектын уңай бәйләде. Япония şirketi 3 ел эчендә Татарстанга 20 миллион доллар кертергә җыена. Җитештерү урыны итеп, Алабуга махсус икътисади зонасы сайланган. Утырышта 4 проект тәкъдим ителде. Шуларның берсе Татарстанның нефть газы объектларында автоматлаштырылган сәнәгать технологиясын кертү. Бу айруча пандемия вакытында читтән торып мөмкинлек бирә. Әлеге технологияны бүген Казан Арсинтез белән Түбән Кама нефтехимда сыныйлар. КХТ ректоры вазифасын башкаручы Юрий Казаков исә Татарстанда сәнәгать, экология, энергетика, төзелеш өлкәсендә күзәтчелек итү консорциумын булдырырга тәкъдим итте. Тагын бер кызыклы проект авыр нефть калдыкларын гидрочист тарту җиһазларын урнаштыру. Бу проект нигезендә цифрлы платформада эшләнгән. Рөстәм Миннеханов кызыксынуын белдереп, өйрәнергә кушты. Надо внимательно посмотреть малотоннажную химию. И с учетом новых вызовов, как бы не было, сегодня там говорят, зеленые, не зеленые, возобновляемые, невозобновляемые. Счастье она все равно имеет место, а в счастье того, что малотоннажной химии мы полностью импортозависимы. Нам надо внимательно посмотреть, какие направления перспективны. Татнефть нефть продуктларын җитештерүне 15%-ка арттырган. Бу хакта бүген директорлар советы утырышында белдерделәр. Очрашуны Рөстәм Миннеханов алып барды. Утырышта 9 айга нәтиҗә ясадылар. Быел Татнефть резин продукция җитештерүне дә 5%-ка арттыра алган. Моннан тыш мәгариф программасы да тормышка ашырылган. Аерым алганда оешма үз хезмәткәрләренә белем алуны оештырган. Утырышта ел ахырына бюджет мәсьәләсен дә карадылар. Илебездә Россия тәмтумнары конкурсы башланып китте. Татарстаннан анда катык, чәкчәк, казылык һәм башка төр товарлар катнаша. Рөстәм Миннеханов үз Инстаграмында әлеге ризыклар өчен тавыш бирергә чакырып язма урнаштырды. Бездән 22 төрдәге азык-төлек тәкъдим ителгән, алар арасында талкыш көләве, чәй, лаиш чәкчәге, әгерҗе лимонады, арча казылыгы да бар. Тавыш бирү 2 декабрьгә кадәр дәвам итә. Тәмле ярышта җиңгән ризыкны җитештерүче грант алачак. Рөстәм Миннехановның постын 3000 кеше инде охшаткан, ул йөзләп комментарий да җыя. Бүген республиканың мәгариф һәм фән министрлыгында мин үземне балаларга багышладым һәм ел педагогы конкурсы җиңүчеләрен бүләкләделәр. Илсур Хадиуллин мондай җиңүнең 1991 елдан бирле булмавын һәм Татарстан мөгаллимнәре белән горурлануын да әйтте. Исегезгә төшерәбез, мин үземне балаларга багышладым конкурсы февральдән алып сентябрьгә кадәр 3 этапта үтә. Финалда илнең 35 төбәгеннән 60 кеше катнаша. Җиңүче Казан мөгаллимәсе Анна Григорьева. Ул космосны өйрәнүдә белем бирү программасының үзенчәлекле методикасы белән Россия белгечләрен дә таң калдырган. Җиңүчеләр арасында республикадан тагын 4 кеше бар. Алар төрле номинациядә алдынгы урыннар яулый. Как все верила? Мин җиңүгә ышандым. Без Роскосмос корпорациясе белән тыгыз элемтәдә торабыз. 2017 елда космонавт Сергей Рязанский безнең үзәкнең әләмен үзе белән космоска да алып менде. Мине бу конкурс тагын да зур эшләргә канатландырды. Это в первую очередь развитие. Әлеге конкурс миңа һөнәри яктан үсәргә мөмкинлек бирде. Башка төбәктә эшләүче хезмәттәшләремнең эшен күзәттем. Бу иң зур тәҗрибә. Икенче елга бу конкурс безнең республикада булачак, Казанда. Чөнки шушы йөрәгемне балаларга бирәм дигән конкурста җиңеп, Россия күләмендә гомумән җиңүче булып, абсолют җиңүче булып кайткан Григорьева Анна Игоревна, ул безнең республикабызга шушындый бүләк алып кайтты. Без үз эшен яратып башкара торган тәрбияче, мөгаллимнәр турында сөйләүебезне дәвам итәбез. Сәлмәтнең 58нче балалар бакчасы сабыйларга туган телне өйрәтү өчен бик яхшы алымнары булдырган. Монда туган телне театр һәм музей дәресләре аша өйрәтәләр. Татар халкының көнкүреш әйберләре музее да ачканнар. Республикада иң яхшы бакчаның тагын нинди милли үзенчәлекләре бар? Тулырак Филүзә Хәмидуллина. Балалар капка уйный. Җырлы биюле мондый уеннарны музыка җитәкчесе көн сайын уздыра. Уйнаганда бала сүзләрне тизрәк истә калдыра ди. Татар теле сөйләмен үстерү өчен шушы уеннарны кулланабыз музыка дәресләрендә. Балаларны татар костюмнарына киендерәбез. Аларга бик ошый. Күрше төркемдә спектакль уйныйлар. Тәҗрибә рәвешендә аны 15 ел элек кертәләр. Нәтиҗәсе дә бар. Балаларның 50% татар мәктәпләренә һәм сыйныфларына укырга керә икән. Бәләкәй балалар җыгач, аларның сөйләм үсеше
әз генә бит инде җитеп бетми. Шуңа күрә театр шәнлеге белән җиңелрәк телләр ачыла. Чөнки алар рольләргә керәләр, әкиятләр укыйбыз. Шаян нәниләр бакчасы 1996 елда районда беренче булып татар бакчасы статусын ала. Монда татар мөхите ишек алдыннан ук башлана. Бар нәрсә татар телендә язылган. Хәләл ризык ашаталар. Безнең балалар бакчасында хезмәткәрләрнең барысы да 100% белән татарча сөйләшәләр. Алар барысы да татар милләтләреннән. Без үзара татарча сөйләшәбез, без әти-әниләр белән дә татарча сөйләшәбез. Нәрсәләр яшеренде микән монда? Тагын бер үзенчәлекләрем. 10 ел элек бакчада халык көнкүреш әйберләре музее ачалар. Тарих дәресен күрше бакчалардан килгән балаларга да уздыралар. Әлеге музейда татар халкының нинди генә көнкүреш әйберләрен очратмыйсың. Мәсәлән, шуен электергече печ, гөбе, керосин лампалары. Аларга хәтта шәһәр музейлары да кызыгырлык. Бу экспонатларны ата-аналар җыярга ярдәм итә. Бу безнең үзе сандык, үзе китап, үзе методик әсбаб була. Балаларның сөйләм телен көчәйтү өчен кулланыла торган дидактик уеннар җыелмасы бу. Аларны тәрбиячеләр үзләре ясаган. Бу лейбукларның картотекасы бар безнең. Кайсы тәрбиячегә нинди темага лейбук кирәк, шушы бүлмәгебезгә кереп, алып, балалар белән кулланабыз. Шаян нәниләр туган телдә тәрбия һәм белем бирүче иң яхшы бакчалар конкурсында җиңеп чыкты. Технологиялар заманы булса да, бу гына аз ди биредә эшләүчеләр. Туган телне белер өчен тарихны да белергә кирәк. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Рик Хабибуллин, Яңа гасыр каналы. Әни диеп язып куйдым, яңа яуган ак карга. Бу елларда Россия халкы әниләр көнен билгеләп үтәчәк. 22 ел элек 1998 елда илдә шундый карар кабул ителә. Көне ялга туры килсә дә, Татарстанда бәйрәм чаралары атна буе бара. Яршаллыда әниләрне мэр Наил Магдиев котлады. Табибә, шәфкать туташы, трамвай йөртүче, шәһәрне яшелләндерүче, тренер, аш-су устасы булып эшләүче әниләр залда кемнәр генә юк. Мэр Яршаллы Камазлы шәһәр генә түгел, сабыр, чыдам хатын-кызлар каласы дип тә белдерде. Всем вручили памятные подарки, букеты цветов и сделали фото на память. Задумайтесь, мама. Уйлап кына карагыз әле. Әни, бер сүз, күпме мәгънә. Һәм бу сүз барыбызга да якын. Без әниләребезне яратабыз, хөрмәт итәбез, алар белән горурланабыз. Авыр вакытларда әниләрне искә алуда җитә, хәлләр яхшырып китә. Замана әниләре төрле, алар арасында тормышларын үз балаларын тәрбияләүгә бирүчеләре дә, һөй мәшәкатьләре белән карьера ясарга өлгерүчеләре дә бар. Безнең бүгенге репортаж герое Татарстанда танылган шәхес Альбина Насырова. Әни булуы аңа тормышта ничек итеп үз юлын табарга ярдәм иткән соң тулырак алдагы материалда. Бер көнне татарча җырлыйлар, икенче көнне инглизчә, өченчесендә русча. Көн саен бер телдә сөйләшү Насыровлар гаиләсендә үзенә күрә бер традиция. Бары тик үз үрнәгең белән балаларны туган телгә, чит телдә сөйләшергә өйрәтеп булганын әни дә, әтиләре дә яхшы белә. Үзара сөйләшеп, менә шул телнең практикасы югалтмасын өчен шушы традицияны булдырдык. Татар телен саклау, милли мөхит тудыру гаиләдән бик күп тора. Милли көйне әниләре үзе уйный, гырыф-гадәт йолаларны әби-бабайларда төшендерергә булыша, тәм-тым пешерергә дә менә шулай бергәләп өйрәнәләр. Улларны тормыш терәге, кызларны итәгатьле итеп тәрбияләү өчен әни дә, әти дә тырыша. Барысы да бездән әниләрдән. Әгәр дә без улларыбызны дөрес итеп тәрбиялибез икән, ират булып, алар мисалны күрәләр икән, әтиләренә хөрмәт, гаиләдә шулай бит. Аннарысын инде үскәч, рәхмәт тә ишетәчәкбез булачак киленнәрдән. Тормыш тәҗрибәсе әни булуы аңа үз эшен ачарга этәргеч бирә. 7 ел элек беренче уллары Аяз өчен күп телдә белем бирүче балалар бакчасын эзләп тә таба алмагач, бу эшкә Альбина ире белән бергәләп алынган. Үзебезнең балабыз өчен кичкенә генә бер балалар бакчасын ачтык. Шуннан башланды барысы да. Хәзер инде менә минем олы улым Аяз 5нче класста укый, һәм мәктәп мәсьәләсе дә барлыкка килде. Кайсы мәктәпкә бирергә безнең балаларыбызны. Һәм шулай мәктәп ачылды. Монда белем бирү республикада күп телле мәктәпләр барлыкка килүгә нигез була. Өйдә дә, эштә дә баланы ул беренче урынга куя. Чит балалар булмый ди ул, яратырга гына кирәк. Шуңа бу эшне әни буларак яратып башкара. Менә шушы балалар белән эшли башлагач, мәгариф өлкәсенә кергәч, мин аңладым, бу чыннан да минем яраткан шөгыль генә түгел, бу минем менә миссиям дип әйтергә кирәк. It is summer. Mother. Hello, good morning. Күп
балалы әни, үз эше бар. Моннан тыш ул иҗтимагый һәм закон чыгару эшенә дә өлгерә. Хәзер дәүләт советы минбәреннән күбрәк укытучылар мәсьәләсен күтәрә. Ә хатын-кыз депутатларының мәрхәмәт берлегендә республика ханымнарын борчыган сорауларга бергәләп җавап эзлиләр. Академик белем бик кирәк, сүз дә юк. Ләкин тормыш өчен кирәкле сыйфатларны да балаларның мәктәптә булдырырга кирәк. Бүген ул үз балалары өчен дә, йөзләгән әти-әнинең сабыйлары өчен дә җаваплы. Максаты әниләрчә изге. Балалар тормышта үз урынын тапсын, белемле һәм бәхетле булсын. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм барыгызга да сәламәтлек телибез. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә бар якларын да исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Аш бүлмәсенең өчдә проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда булытлы һава, көндез бераз кар явачак. Республикабызның кайбер районнарында кар һәм карлы яңгыр яву көтелә. Көндезге сәгатьләрдә температура урыны белән +2 градуска кадәр менә. Төньяк чыгышта көндез 3 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, кич белән вак кар яву көтелә. 5 градуска кадәр салкын. Тотрыксыз температура тәэсирендә юлларда бозлавык көтелә. Мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн буе кар явачак. Җил көнбатыштан уртача тизлектә исә, урыны белән көчәя. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә циклон тәэсирендә явым-төшемнәр булачак. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта булытлы һава, төштән соң явым-төшемнәр арта. Күңелдә кояш булса, язга кадәр күпме вакыт калганы мөһим түгел ди акыл ияләре. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилдәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә башыда кабатлана. Арка авырта, көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә умыртка баганасын операциясыз роботлар дәваларга булыша. Доктор Остка килегез. Җайлы гына авыртусыз тормышка кире кайтырга мөмкин икәненә инаныгыз. Хәзер үк шалтыратыгыз. Роботлар дәвалавын отышлы бәядән алырга өлгерегез. Что, накипело? Да нет. Забудьте о накипи. Гейзер Макс работает в 6 раз дольше обычных фильтров. Гейзер Макс фильтры суны йомшарту өчен кулланыла. Ул гадәти фильтрларга караганда суны юшкыныннан 6 тапкырга яхшырак чистарта. Чистартылган суда табигый минераллар һәм файдалы микроэлементлар, кальций, магний, калий саклана. Казанда кар явачак, 3 градуска кадәр суык. Көньяк чыгыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 763 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 94%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, күңелле яллар сезгә. Исән-имин булыгыз.